Ринат абый. Менә сезнең фикерегезчә килеп чыкмаган берәр нинди персонаж бар идеме? Buldu, şartı ki buldu. Менә берсен бик әйбәт хәтерлим. İki fikir дигән Кылахметовның әйбере бар. İki fikir. Бик сложный әйбер, бик. Менә хәзер мин аны уйнар идем, менә хәтләнеп. Менә шул вакытта мин шуны таба алмадым, таки таба алмадым менә. Мин кызыл фикерне уйнадым анда, ак фикер һәм кызыл фикер. Менә таба алмадым шуны, таки әйбәтләп, менә шул бик зур үкенечем калды, мин аны уйный алмадым. Уйнадым мин аны, ничек дип әйтәләр инде. Былай. Дим, сөйлим. Текстын яңадан укып карагыңыз бармы? Бар, мин аның ролендә тора һаманда. Минем иң өлгерә алмаган, иң җитешмәгән ролем дип. Әлбәттә, бөтенесе әйбәт булмый инде рольләрнең. Кайберсен